Менә ул быелгы урып җыюның соңгы гектарлары Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгының Бикүле авылы янындагы 114 гектарлы сабан будайы культурасы шәшелгән кырда кырмыска оясын хәтерләтә. Бирдә хуҗалыкның барлык комбайннары һәм ашлык ташушы машиналары мәш килә. Һәм инде әйтергә кирәк, шул рәвешле менә барлык комбайннарда биредә зур икмәк өчен көрәшне алып баралар. Шул рәвешле 2016 елның урып җыюы тәмам дип әйтергә була. Комбайнчылар Әнәс Салахов, Роберт Абдрахманов, Владимир Никитин һәм Рәмис Нямаев экипажлары бер-бер артлы тезелеп соңгы гектарларына иңлей. Егетләр урак башыннан бирле алдынгылыкны бирмәде. Игенченең зур өметләр баглап, маңгай терен тамызып үстергән икмәге бит бу. Үзләре шешеп, үзләре эшкәртеп үстергәнгә кадерле. Шуңа да аяз көннең һәр сәгатен әрәм итмичә, бертекне югалтуларсыз җыеп алырга тырышты Сөләймановлар. Соңгы гектарлар инде сулыш алырга мөмкин булса да, аз вакытка да комбайнны туктатып тору юк. Хуҗалык җитәкчесе белдергәнчә, техникалар кырда ватылып тормаган. Урып җыюны Сөләймановлар кыска срокта башкарып чыкты. Оешканлык, көнне төнгә ялгап эшләүнең нәтиҗәсе бу. Барлыгысы 13,5 гектарда эш башкардык. 13,500 гектар зерновойлар, бертекле кузаклы культуралар җыеп алдык. 1 гектардан уңыш 35 гектар чыкты. Ел матур килде. Игеннәр уңды. Хуҗалык буенча барлыгысы 47 мең тоннага якын складларга икмәк алып кайттык. Алдынгы комбайнчылар белән бер рәттән быелгы уракта яшьләр дә сынатмаган. Яшь кадрлар җитәрлек монда. Гәйтән авылының игезәк егетләре Анатолий һәм Николай Хворостевлар шундыйлардан. Бала чактан техника җене кагылган үзләренә. Армиягә кадәр трактор ремонтлап йөргәннәр. Бергә хезмәт иткәннәр, аны уйлап та тормастан хуҗалыкка механизатор булып эшкә килгәннәр. Әле урак башлангач, яңа гына кайткан полиция комбайнын хуҗалык җитәкчелеге икеләнмичә Николайга тапшырган. Чөнки егет тәртипле, уңган, җирне ярата. Яңа комбайн яхшы эшли, басып торганыбыз юк, кондиционер бар. Эссе түгел, комбайнчы өчен бөтен уңайлыклар тудырылган. Урып җыюның соңгы көне булганга гына бераз күңелсез. Тагын суктырып аласы килә. Коллектив бик әйбәт. Бу хуҗалыкта барыбыз да Владимир Никитинга охшарга тырышабыз. Игезәк сыгары Анатолий янгын куркынычсызлыгы техникасында эшли. Уракта комбайнчыларның иминлеге сагында торган. Әмма киләсе елга нияте үзе комбайнны иярләү. Хуҗалык җитәкчесе ышандыра, чөнки егеткә зур өметләр баглый. Есть желание быть комбайнером, но комбайнчы булырга теләгем зур билгеле, әмма кемгәдер тракторчы да булырга кирәк бит. Бертекне ташып торырга, комбайннар басып тормасын өчен трактор кирәк. Шулай ук җирләрне сөрү өчен дә трактордан башка эш бармый. Әлегә минем бурычым комбайнчыларның иминлеген саклау, производствога бәхетсезлек очраклары килеп чыкмасын. Берничә көннән шул ук комбайнчылар шигендер алу техникасына утырачак. Бер үк вакытта хуҗалыкта чит илдә җитештерелгән 3 агрегат көзге чәчү эшләрен башкара. Көзге будай быел 5000 гектарда чәчеләчәк. Район буенча көзге уҗым культуралары 19000 гектарда игеләчәк. Шуның 4000-ендә орлык җиргә күмдерелгән. 5 сентябрьгә анысында тәмамларга ниятлиләр.